Тамашачыларыбыз сезне кунакханабызга чакырабыз. Студиябызда Татарстанның халық, Россиянең атказанган артисты, актер, режиссер һәм педагог Илдар Хәйруллин. Илдар, хәерле көн. Исәнмесез. Камал театрында премьера Чыңгыз Айтматовның гасырдан да озын көн романы буенча куелган спектакль. Быел язучының 90 еллыгы һәм менә иң элек шуны ачыклыйк әле. Ничек Камал театры үз репертуарына аның нәкъ менә шушы әсәрен кертергә булды? Әсәр кайсы ягы белән актуаль? Беренчедән, Чыңгыз Айтматов 70-80 елларны иҗат иткән иң шәп, иң талантлы, иң сәләтле язучыларның берсе дип әйтер идем. Аның күп әсәрләре булды. Ул күп язды. Первый учитель, Җәмилә, Белый пароход, Пес бегущий берегом моря. Мин бу исемнәрне нигә русча әйтәм, чөнки Чыңгыз Айтматов кыргыз язучысы булып саналса да, ул рус телендә язадыр. Һәм менә аның бу бөтен күп күләмле әсәрләре арасында Плаха һәм Буранлы полустанок аның иҗатының иң югары ноктасы дип уйлыйм. Плаханы күп еллар элек 90 елларның башында Галиәскәр Камал театры сәхнәләштергән иде инде. Аны сәхнәгә яшь режиссер әле укып кына кайткан егет Дамир Сиражиев әсәр куйды, сәхнәгә куйды. Һәм ул спектакль искитмәле шәп спектакль иде. Ни өчен гомумән ни өчен Чыңгыз Айтматов безнең өчен кадерле һәм безне бик кызыксындыра, чөнки ул һәрвакыт һәрбер әсәрендә гаҗәпләндерәдер. Яңа сүзе, тирән фикере, көчле психологиясе белән һәм иң мөһиме яңа төшенчәләр алып килде ул безгә. Менә Плаха һәм Буранлы полустанок әйткәнемчә иң көчле әсәрләре миңа калса. Плаханы куйганнар иде, менә бу юлы хәзерге драматургия аксаган вакытта көчле әсәрләр изли театрыбыз менә тукталдык Чыңгыз Айтматовның шушы әсәренә Буранлы полустанок. Без аны мәңгелек Буран дип атадык. Аны инсценирует безнең режиссерыбыз, яшь режиссерыбыз Илгиз Зәйниев һәм сәхнәдә ул куя. Спектакль турында мин сезгә күп сөйләмәм. Күп сөйләмәм, чөнки артистлар суеверный кешеләр, хурафатларга ышаналар. Чыкмаган спектакльне мактарга, аның турында сүз әйтергә ярамый. Ул китә дигән. Илдар абый менә карап алыйк әле Камал театрының әзерлек барышын. Әзерлек барышын. Шушы спектакльнең анонсы дип әйтик. Элек кешеләр балаларына мирас калдырган. Яхшыга булган ул мирас, ямангамы? Кайчан ничектер инде. Минем мирасым берәүгә дә зыян китермәс. Ул минем рухым, минем язмаларым булыр. Аларда минем сугышта күреп аңлаганнарым. Балаларыма шуннан да зуррак байлыгым юк минем. Монда, Сары Үзәк далаларында мин шушы фикергә килдем. Тормыш мине һәр вакыт бирегә этәрде. Мин адашсын, юкка чыксын өчен. Ә мин аларга барлык уй-фаразларымны язып калдырачакмын. Һәм кайчанда булса, гомеремне мин балаларымда дәвам итәрмен кебек. Мин ирешә алмаганнарга бәлки алар ирешер. Тик безгә караганда аларга яшәү кыйнарак булыр. Шуңа яшьтән үк акыл тупласыннар. Без спектакль турында сөйләшәбез. Әмдә инде кичкенә генә бер фильм карадык дияргә мөмкин. Искиткеч. Менә бу аркан бау символы нәрсәне аңлата? Тормыш юлыдыр, шулайдыр дип уйлыйм. Чөнки, беләсезме, бу әсәр бик җитди әсәр. Монда 3 тема кулланыла. Төп темасы. Казакстан даласында тимер юлда булган кичкенә генә бер разъездда 8 гаилә яши. Алар яшиләр, алар сугышта катнашалар, алар Сталин репрессияларын үтәләр, бала табалар, үстерәләр, ләкин үлә башлыйлар һәм бер-берсен хәзер күмә башлыйлар, алар нәселле бер зиратта. Бер заман килсәләр, зират юк. Ул зират урынына космодром куйганнар. Икенче тема китә. Космос. Ул космостан ракета җибәреп, галәмдәге бүтән цивилизациядәге кешеләрне, алардагы ягъзаларны эзли башлыйлар. Очрашалар, шуннан соң аптырап калалар. Ә без башка цивилизация белән
якыная алабызмы соң, контактка кіре алабызмы соң, юк дигән фикергә киләләр ул чордагы халыклар. Ни өчен? Чөнки без үзебезнең тарихыбызны белмибез, үзебезнең тарихыбызны таптыйбыз, телебезне, гырыф-гадәтләребезне онытабыз. Без алга барырга әзер түгел икән. Менә монда килеп чыга өченче тема. Нинди тема? Борынгы риваятлар. Борынгы риваятларда менә монда Шыңгыз Айтматов искитмәле, аны күп кеше уйлый, ниндер риваяттан чыккан дип таба. Бер төшенчәне, маңкырт дигән төшенчәне юк, дөрес түгел икән. Шыңгыз Айтматов аны үзе уйлап чыгарган төшенчә. Маңкырт кем ул? Борынгы Кытай җирендә Жуан дигән халык яшәгән, бик сугышчан халык булган. Алар үзләре тоткан әсирләрнең хәтерләрен бетерәләр икән. Кеше яши, ләкин аның кем икәнлеген, аның үзенең бабаларын, нәселен, гырыф-гадәтләрен, телен бөтенсен оныта, хайвани затка әверелә, ашый, эшли, хуҗа кушканны гына башкара, хәтта шундый нигә вакытка җитә. Моны коткарга дип әнисе килә, ул әйтә, юк, миңа хуҗам кушмады, шик кешеләр белән сөйләшергә, анасын да атып үтерә. Менә монда фикере нәрсәдә? Шыңгыз Айтматовның ахырда безне Ходай Тәгалә адам баласы иттереп яраткан. Без кеше булып яшәргә телибез икән, без үзебезнең үткәннәребезне, гырыф-гадәтләребезне, нәселебезне, милләтебезне онытмаска тиешбез. Телебезне онытмаска тиешбез. Шул чакта гына без алга цивилизация белән алга бара алабыз. Башка галәмдәге цивилизациялар белән очраша алабыз дигән әйбер. Менә бу маңкыр дигән төшенчәне искитмәле итеп шул хәтле сурәтләгән, һәм ул шул хәтле безгә якын булды, ул безне тетрәтте. Хәзер ул безнең сөйләм телебезгә кирип китте. Күп кеше әлбәттә бит бик таныла ул әйберләр. Анда әсәрдә әйтелә, килер шундый заман кешеләрне радио аша, кешеләр белән радио аша идарә итәчәкләр ди. Менә мин моны юкка гына куймадым. Шуңа киләбез түгелме? Шыңгыз Айтматов күрмәгән, белмәгән әйберне ул күрәзәче кебек шушылар турында сөйләде. Безне бит менә хәзер без китаплар азрак укыйбыз, моннан карыйбыз. Ләкин моннан килгән информация менә мин китаплар күп укыйдым. Ләкин моның белән хәзер мин китапны азрак укый башладым. Моннан килгән информация мин укыйм, 5 минуттан бер нәрсә калмый. Менә шушы әйбергә киләме? Менә шундый ничек ул бүгенге көнгә җавап бирә торган әсәр 40 ел элек, 30 ел элек язылган әсәр. Ләкин ул безгә бүген дә бик якын, бик кызыклы әсәр. Шуңа күрә барысын да чакырам, килегез, җитди әсәр, уйландыра торган әсәр. Укыган кешеләр күбесе оныткан, кемдер былай гына өстән генә хәтерли, исегезгә төшерәсегез килсә, уйласагыз килсә, рәхәт бер кич үткәрәм дисәгез, акыллы иттереп, кешеләр белән сәнгать әсәрен күрәсем килә дисәгез, килегез, карагыз. Илдар әфәнде, сез спектакль турында, әсәр турында бик күп сөйләдегез, үзегезнең герой турында гына бер сүз дә әйтмәдегез. Сезнең герой Буранлы Идегәй. Менә шул Казак даласында, разъездда яши торган бер кеше, аның сугыш вакытыннан ална, аның язмышы авыр тормыш кичерә, гади бер кеше аша бик зур психологик сүрәтләрне күрсәтә Шыңгыз Айтматов, һәм бик зур кичерешләрне, һәм бик зур философияны бирә аның аша. Ул менә шул разъездагы 8 нәселгә ниндер ата кебек яши башлый. Алар белән идарә итми, аларга ата булып, якын кеше булып, тормышны алып бара. Алар эшли башлаганда анда эчәргә су да булмаган, техника да булмаган. Ләкин аның фикере нәрсәдә, ул ни өчен яши? Шыңгыз Айтматов әйткән, һәрбер кеше үзенең урында намус белән хезмәт итәргә тиеш. Галимлектәме, ул теге башка эштәме, төзүчеме, башкамы, булар менә тимер юлда эшлиләр. Алар тимер юлны чистарталар. Һәрбер кеше үзенең эшендә намус белән дөрес яшәргә тиеш. Менә каядыр Идегәй шул образны алып бара. Илдар әфәнде, премьерны түземсезлек белән көтәбез, һәм әлбәттә сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт, сау булыгыз. Студиябызда кунакта Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдар әфәнде Хәйруллин иде. Кунагыбыз белән сау булашабыз.